Чиркәүдәге хушлашу мәрәсименә аның якыннары, дуслары, хезмәттәшләре җыелды. Һәммәсендә Дмитрий Тесленко белән бәйле тормыш хатирәләре яңгыра. Күңелне юксыну били монда килүчеләр. Ул 200 елдан артык ТАИФ җәмгыятендә эшләгән. Бүген аның белән бөтен коллектив хушлашты. Пришедший в компанию после университета, одним из первых, с кем я встретился, это был Дмитрий Иванович. Алыштырып булмый торган кеше юк дип әйтсәләр дә, менә аны алыштырып булмый ди Руслан Шиһабетдинов. Коллективта мөһим карарлар кабул иткәндә гел аның фикерен тыңлаганнар. Башкарган хезмәте бәяләп бетергесез. Ул үз эшенең остасы гына түгел, тәҗрибәле устаз да иде диләр. Человек с большой буквы. Профессионал. Ул шын кеше иде, үз эшенең остасы. 2000 еллардан башлап компаниянең барлык зур проектларында катнашты. Үз тәҗрибәсен башкалар белән дә уртаклаша иде. Татарстанның нефть химиясе оешмаларында җаваплы вазифаларны башкарлык яшь белгечләр тәрбияләде. Әйтер сүзләр күп булса да, тамакка бүген төер тыгыла. Гүзәлия Сафина Дмитрий Тесленконың коллективка килеп эшкә урнашкан чагын искә төшерә. Алар 23 ел бергә эшләгәннәр. Ул тулысынча эшкә бирелгән кеше була. Спасибо большое, Дмитрий Иванович. Рәхмәт, Дмитрий Иванович, хезмәтегез өчен. Көндәлек тормышта без сезгә рәхмәт әйтергә өлгермәдек. Без һәр дүшәмбе киңәшмә үткәрәбез, ә сезнең сурәтегез ТАИФ әләме белән бергә безнең эшлекле сөйләшүләр узатырган кабинетта эленеп тора. Ул таулар яраткан, алардан көч-куәт алган. Ял отпуск булса, узак уйламыйча таулы якларга юл тоткан. Һәр биеклеккә күтәрелгәч, компания әләмен тотып фотога төшә торган була. Табигатьне дә, тормышны да, иҗатны да яраткан. Бүген аның тормышын чагылдырган шигырьләр укыдылар. Другие придут, сменив уют, на риск и непомерный труд. Пройдут тобой непройденный маршрут. Беләсезме, ул иң беренче кеше иде. Зур йөрәкле кеше. Менә һәр вакыт якты чырай белән каршыла торган, һәр вакыт булышадыр безгә. Анда бит инде экономикада проблемалар бик күп була. Менә любой проблема белән килсәм, менә оның вакыты юкмы, вакыты бармы, иштән калып, менә утырадыр сәгатьләр буе безнең кагазларны карап. Теләсә кайсы альпинистның бер хыялы бар, җир йөзендәге иң биек 7 тауга да менү. Дмитрий Тесленко да шундыйлардан була. Эльбрус, Эверест, Килиманджарога менә ул. 2018 елда шул сәяхәтләрнең берсендә умыртка сөяген имгәтсә дә максатыннан тайпылмый. Бу ел Көньяк Америкадагы 7000 метр биеклектәге Аконкагуа тауына менәргә була. Шунда аңын югалта һәм гомере фаҗигаль төстә эзелә. Дмитрий Тесленкога хыялындагы тагын бер биеклеккә аяк басырга санаулы адымнар калган була. Весь мир на ладони, ты счастлив и нем, и только немного завидуешь тем другим, у которых вершины еще впереди. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.